Әлеге спорт түрендә авыртуларга, сызлауларга түзә белергә кирәк, көндәшне кызганырга ярамый, ләкин барысы да ярыш кагыйдәләре кысаларында булырга тиеш. Кудо буенча чемпионат ачык форматта булганга, биредә Россиянең башка төбәкләреннән дә спортчылар осталыкларын күрсәтә. География елдан-ел киңәя ди оештыручылар. Мавыктыргыч ярыш күпләрдә кызыксыну уята. Бүгінгі вакытта кудо ол бик контактный спорт дип шутлана. Шуның өчен бик күп игътибар бирелә спортсменның исәнлеге, саулыгы саф калыр өчен. Шуның өчен минем шуның өчен кем инде теләп менә шундый контактный вид белән заниматься итәргә, менә бу теге амунициялар, шлем, щитки аякка, кулга, күкрәккә бирә мөмкинлек полный контакт эшләргә дә, татамида. Шулай ук травмаларды минимизировать итәргә. Тамашачылар ярыш мәйданындагы күренешне керфек тә куакмыйча күзәтә. Җиңүче санаулы мизгелләр эчендә ачыкланырга мөмкин. Куллар, аяклар белән һөҗүм итәргә, сакланырга ярый. Әлеге спорт түренең ни дәрәҗәдә кискен булуын менә шушы битликкә карап та аңларга мөмкин. Ул махсус бик чыдам пыяладан эшләнгән. Ярыш вакытында ул спортчының битен генә түгел, тулаем башын да көчле һөҗүмнәрдән саклый. Кыскасы, ярыш вакытында көндәшләр берсен-берсе һич кенә дә кызганып тормыйлар. Спортчылар ярыш вакытында 1 секундда бушка уздырмый, ул шул ягы белән кызыклы да. Зәңгәр Билбау иясе Ольга Мәскәү өлкәсеннән килгән. Кискен спорт төре кызлар өчен түгел дигән сүзләр белән килешмим ди. Бары тик курыкмаска гына кирәк. Есть такие стереотипы, что для девушек... Монда бернинди шикләүләр дә юк, бары тик шөгыльләнергә генә кирәк. Көчле булсаң, үзеңдә ышаныч арта. Атнага берничә мәртәбә күнегүләр үткәрәбез. Әзерлек бик тә җитди булды. Мәскәү өлкәсе данын яклыйм, бу бик зур җаваплылык. Ныклап әзерләндек. Ярыш вакытында махсус битлек бик нык ярдәм итә. Әлеге спорт түрі Олимпия уеннары программасына кертелмәгән, ләкин сөйләшүләр алып барыла. Кудода карате, бокс, дзюдо һәм башка төрләрдәге алымнар бар. Самое первое, это нужно сила духа. Бу мавыктыргыч һәм бик кискен спорт төре, шуңа күрә катнашучылар көчле дә, шул ук вакытта чыдам да булырга тиеш. Авыртуларга түзә белергә кирәк. Җиңелеп егылган вакытларда да өметне өзмичә торып баса белү шарт. Спортчының характеры нык булса, ул уңышка ирешә ала дигән сүз. Иң көчлеләр кубок медальләргә һәм истәлекле бүләкләргә ия булды. Моннан тыш чемпион һәм призерлар Идел буе төбәкләрендә катнашу өчен юллама да ала. Анда җиңү яулаучылар Россия чемпионатына чыгачак. Әлеге спорт төре чын мәгънәсендә көчле һәм максатчан булырга өнди. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.